белән уже аерым чыгышлар ясый башладык. Чөнки без бер тур бирдек икәү бергә. Аннары аерылыштык дип дөрес булмый инде. Ул үз юлы белән китте, мин үз юлым белән киттем. Мөнәсәбәт белән җырлыйсыз. Нинди максат куясыз җырга? Улай итеп площадкаларга чыгарга юк, мен әйтәм, мин тел моны үзем җырлыйм. Менә мин. Янган учакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам, тартылам. Исемем кабатлап. Әминәнең үзенең җырлыйсы килде. Аның теләге шундый булды, әти белән җырлыйсы килә дип. Шуңа күрә инде без махсус яздырып алдык, әти кызы дигән Вначале было страшно, а потом папа мне сказал то, что не бойся, это будет не страшно, все тебе будут хлопать. Тамашачылардан килгән яхшы энергетика шундый безгә рәхәтлек бирә. Тормыш юлында 30 тапкыр юл фаҗигасенә эләгә. Исән-сау кала. Син дә һаман шул икән, үзгәрмәгәнмен мин дә. Без сезне яратабыз, Тупа мине ярата, мин Тупаны гомер буе хөрмәт иттем, шуңа күрә хөрмәт тә итәчәкмен. Син дә һаман шул икән, үзгәрмәгәнмен мин дә. Әйтер Җыласын язлар, җәйләр кисә кышлар. Туган телне сөеп яшик, дуслар. Концерт огонь! Зефа апа Нагаеваның гына чыгышы ни тора. Әлеге вакытта бәхәс безнең дәвам итә. Мин никак аны кыра алмыйм. Хотя, конечно, кемдер әйтә инде, бу картайткан син дип әйтәме. Сагынып көткән чакта сезгә иртә Туган телне шулай яратып килгәннәр икән, Аллага шөкер, туган тел эшли дигән сүз. Калса калсын әйдә аралар. Бер карыйм каеннарыма, бер карыйм имәннәргә. Ышанабыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Зәңгәр күктә күпме йолдыз, нур сибәргә җиргә таратылган. Минем күңел ирекле кош. Шушы җырны Айдар абый әйтәм, бир әле миңа, пожалуйста, җырлыйм әле димен. Айдар абый әйтә, әйдә, матур итеп дуэт яздырыйк ди. Шуңарга менә миңа калса, бу безнең дуэт яздыру нык әйбәт булды дип. Безгә диелгән гомерләр түгел бит әллә ничә, түгел бит әллә ничә. Яшәргә.